Елмайып балкып торган кызлардан да гүзәлрәк тагын нәрсә бар икән? Ник елмая? Кемгә? Анда менә хикмәт. Иң мөһиме, алар сине яратып елмая. Менә бүген дә алтын балыкларга карап, мин дөньямны оныттым. Гөлия, бүген бер куяда ашыкмыйсыңмы? Кызлар рәхәтләнеп бер иркенләп утырыйк әле. Телефоныңны да алып куй, Гөлсөндерсәң дә ярый. Үзең бит Кытайда әбәд ашау дәүләт эше кебек мөһим мәсьәлә дияргә яратасың. Без алардан киммәллә? Дөрес, мин анда баргач шок каттым. Кызлар, Кытайда көндезге 12дә бөтен шәһәр тынып кала. Димәк, төшке аш вакыты җиткән. Безнең кебек ашыгып ашау юганда. Ярый, килештек. Хәзер менюны алып, иң тәмлесен сайлыйбыз. Минем менә модерн салатын ашаганым юк. Шуны алабыз да. Әле сезнең кызлар мин татарча сөйләшәм акциясендә да катнашканыгыз юктыр. Мин татарча сөйләшәм һәр елны Чаллыда узатырган популяр акция. Төп максаты шәһәр мөхитендә татар теленең даирәсен киңәйтү. Акция Кама дәүләт инженер-икътисад академиясендә башланды. Биредә студентлар өчен концерт программасы, төрле кызыклы уеннар оештырылды. Икенче көнне акция энтузиастлар бульварында дәвам итте. Быел ул күңел радиосы белән берлектә оештырылды. Бүләкләрне оту өчен миңа калса инде бары тик татарча сөйләшә белергә кирәк, җырлый белергә кирәк һәм бии белергә кирәк булачак. Шуннан да җәмәгать быел мин татарча сөйләшәм акциясе күңел радиосы белән берлектә оештырыла һәм әзерләп куйган бик зур гына бүләкләребез бар һәм әлбәттә шушы татар теле белән бәйле безнең конкурсларыбыз да. Мәкаль әйтемнәр, тизәйткечләр әйтүдә яшьләргә тиңнәр булмады. Иптәшләр, иптәш түгел иптәшләрне иптәш иптәшләр, иптәш түгел иптәшләрне иптәш иптәшләр, иптәш түгел иптәшләре иптәш була иптәшләр. Бүләкләр өләшү, җырлы уеннар оештыру мин татарча сөйләшәм акциясын тагын да җанландырып җибәрде. Шулса сөендерә әлеге чарага балалар, яшүсмерләр һәм өлкәннәр барсы да теләп килгәннәр. Иң мөһиме, алар татар телендә, безнең туган телдә сөйләшәләр. Әпкәм сыпап әйткән, бабам сылап әйткән, абзам сынап әйткән матур сүзләр канындадыр. Мин татарча сөйләшәм акциясе һәр елны шушы традициясе буенча үткәрелеп барырга тиеш. Чөнки бу үзенә күрә бер бәйрәм буларак тагын яшьләрне дә, өлкән кешеләрне дә сөендереп бәйрәмгә җыя. Ул көнне энтузиастлар бульварында мин татарча сөйләшәм, мин татарча яратам, татарча яшим дигән девиз яңгырап торды. Шул кадәр җанлы һәм күңелле бәйрәм булды ул. Безгә, яшьләргә бик тә ошады. Исәнмесез, кабаттан сезнең белән мин, Гөлнара, фитнес инструктор. Ничек үткән очрашуда өйрәнгән аяклар өчен күнегүләрне ясыйсызмы? Ошадымы? Аларны атнага 3 мәртәбә ясарга кирәк. Бераздан файдасын үзегездә сизәрсез. Ә хәзер куллар өчен фитнес күнегүләрне өйрәнербез. Гадәттәгечә башлыйк хатын-кызлардан. 2 күнегүне гантельләр белән эшлибез. Башлыйк, минем артан кабатлагыз. 1 2 3. Еллары үтү белән кулның бу өлеше асылып төшә. Бу күнегү киресенчә аны ныгытачак кына. 1 2 3 4. Өченче күнегү икенче күнегүгә ярдәм итә. Аны бер-бер артлы ясарга тырышыгыз. Әзер булсагыз, минем артан кабатлагыз. 1 2 3 4. Бу күнегү көнгә 3 мәртәбә 10-12 тапкыр ясала. Күчәрбез егетләргә. Бүген дә яңа фитнес клубка йөрүче Илдар булыша. Безнең гантельләр 2 килолы, сез тагын да авыракны ала аласыз. Кулларны көчен артырыр өчен бер бик яхшы күнегү күрсәтәм. Миңа урындык кирәк булыр. 1 2 3 4 5 6. Бүгенгә саубуллашырбыз. Көндәлеге күнегүләрне ясарга онытмагыз. Киләсе очрашуда арка һәм җиргә өчен эшләрбез. Сәламәт булыгыз. Матур булыйк, шибәр калыйк. Линиза, синең эшләрең ничек соң әле? Салым хезмәтеннән килгән хатның эшенә чыктыңмы? Кара әле, Гөлия, син аны белеш алдыңмы ул? Булды, сораштырдым. Алар әле безне кунакка да чакырдылар. Декларация? Фотир, машина, миңа да эшләргә кирәк бит буларны. Белешим әле, Линизага да хат килгән.
О, Гүлия, сәлем. Күптен шалтыратқаның юк иде. Эшләр барамы? Ага, бара, рәхмәт. Карале, минем сиңа берничә соравым бар иде. Яныңа кирип чыксам, вакытың булыр микән? Әйдә, рәхим ит, сөйләшербез. 2011 елда фатирымны арендага берген идем. Быел машинаны алыштырырга вакыт. Декларация тутырга булыш әле. Машинаң әле сатылмаган. Юк әле, юк. Хосусулаштыру көннән соң ничә ел үтте? 1 ел ярым булды инде. Машинаны быел сатсаң, һәм хосусулаштыру көннән 3 ел үтмәсә, киләсе елга 2013 елда була инде ул декларация кемнәр турында декларация тапшырырга кирәк була. Арендага бирелгән фатирың өчен инде декларацияны быел ук тапшырырга кирәк. Моны 2 майга кадәр эшләргә кирәк. Әлеге категорияга фатир, йорт яки башка төрле шәхси милекне сатучылар да керә. Декларацияны 2 майга кадәр тапшырмаган очракта кимендә 1000 сум штраф каралган. Әйдә, Гүлия, кулдан язып утырганчы декларацияны, программаны кулланып тутырыйк әле. Тизрәк тә, уңайлырак та булыр. Бу очракта безгә Светлана ярдәмгә килер. Әйдәгез, мен сезгә декларацияны электрон рәвештә тутыру ысулын күрсәтәм. Декларация тутыру өчен Татарстан Республикасы Салым хезмәте идарәсе сайтына керәбез. Менә шунда астарак декларационная кампания 2012 дигән язуга басабыз. Уң якта декларация 2011 программасы бар. Шушында кереп, үзебезнең компьютерга шушы программаны куябыз. Монда декларантның фамилиясын, исемен, әтисенең исемен, иненен, туган елын, туган урынын тутырабыз. Аннан соң паспортның номерлары кирәк булачак безгә. Буларны тутырып бетергәннән соң декларантның яшәү урынын тутырабыз. Телефонын күрсәтәбез. Иң ахырдан инде декларант үзенең керемнәре турында мәгълүматны тутырам. Шушы декларацияны программа үзе тикшерә. Проверить дигәнгә басабыз. Тикшергәннән соң просмотр режимында декларацияны карый алабыз. Безнең ниндирәк декларация килеп чыккан. Аннан соң инде декларацияны бастырабыз да Салым инспекциясына илтәбез. Нәзирә, тагын бер соравым бар иде. Дус кызым Лениза студентлар бәйгесендә принтер тоткан. Аңа Салым хезмәтеннән кагаз килгән. Төрле лотереялар, бәйгеләр оештыручылар алган бүләкләр һәм отышлар турында мәгълүматны Салым инспекциясына бирә. Без үз очрагында инде физик затларда бу турыда хәбәр итәбез. Димәк, Лениза да Салым инспекциясына декларация тапшырырга тиеш. Моның өчен инде кабатлап үтәм. Салым инспекциясына декларация бланксын алу өчен мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Һәм инде сиңа ярдәмгә килгән заман декларация 2011 программасын кулланып та эшли ала ул. Әгәр дә бүләк бәясе 4000-нан артмаган икән, салым түләргә кирәк булмый. Бары тик декларация тапшырырга гына кирәк була. Салым ул 13% салына бит инде. Гадәттә керемгә 13% салым салына. Әгәр отыш реклама йөзеннән эшләнгән икән, салым күләме 35%-ка җитәргә мөмкин. Булды, декларациягыз әзер. Әйдә, хәзер Гүлия, кул куярга кирәк. Хәзер оперзалга чыгып тапшырасы гына калды. Үткән елда 15500 чаллы декларация тапшырган булса, бүгенге көндә 17000-нән артык кешенең керем алганлыгы турында мәгълүмат бар. Әйе, өстәмә кыенлыклар булмасын дисәң, салымны вакытында түләргә кирәк. 20-21 апрельдә исә биредә декларацион кампания буенча ачык ишекләр көне дә үткәрелә икән. Дус ишләргә, туганнарга да моны хәбәр итәсе булыр әле. Килсеннәр, бәлкем сораулары бардыр. Güzel zatlar, sizin için, bari tek sizin için. Bugün nefis, şiber, güzel bulur için egzotik salatını təqdim edim. Bu jilek jimiş salatı egzotika deb atala. Onu hazırlaw için холодильнигizdə bulğan barlıq jilek jimişlərini kullanırğa mümkün. Onun için bizga barlıq jilek jimişlərini turarğa kerak. Туралган җиләк җимеш өстенә йогурт салып булгатабыз. Булгатканнан соң әзер соусыбызга салатыбызны салабыз. Уылган шоколад һәм шикләүк салабыз. Хәзер бизеп табанга гына чыгарасы кала. Безнең бу экзотик салатыбыз витаминнар җыелмасы. Һәр вакыт сәламәт һәм гүзәл булыгыз. Кызлар, җир йөзендәге иң озак яшәүче хайванны беләсезме? Тошбака. Ул 180-200 ел яши. Илсия тагы кызының энциклопедиясын актарган икән. Ул китапта аның ни өчен озак яшәгәне дә язылмаганмы? Мин беләм.
ташбака бер кайчанда ашыкмый. Ул үз җаена гына яши. Шуңа. Кызлар, беләсезме? Мин Италиядан кайткан мәрмәр таштан юыну бүлмәсе өчен өстәл ясатам. Заказ берип кайттым. Илсия, монда безнең чын табигый ташлар, мрамор, гранит бар. Безгә монда алып кайталар төрле яклардан, Нидерландыдан, Туркиядан, Италиядан, Испаниядан, Ираннан. Без замана белән атлыйбыз. Өебезне матур күрергә телибез. Мрамордан без ясыйбыз өстәлләрне, тәрәзә төпләрне, граниттан идәннәр ясыйбыз. Бу ташлар кешегә зак хезмәт итә. Алар бик матур, шыдамлы, экология ягыннан чиста. Ландыш, минем кулымда эскиз. Түні буе ирем белән ясап чыктым, барып чыктым икән, юк микән? Менә шушы эскиз буенча юыну бүлмәсенә безгә өстәл кирәк. Кая Илсия, бирегез әле миңа эскизыгызны. Булай дөрес ясагансыз. Размерлары да дөрестер инде. Әйе, тырыштык инде. Менә мин сезгә тәкъдим итәм менә мондый мрамор Италиядан кайтарылган, бик матур, бик аппак, крема марфи дип ятала. Юыну бүлмәсенә бу мрамор бик әйбәт булыр сезгә. Ул ак төстә, бик ныклы. Безнең бит юыну бүлмәсе дә шундай ак төсләр белән ясаган, шуңа күрә инде аксыл төс, сөт төсе яхшы матур. Менә Илсия, бу итальянский станок безнең мраморыбыз шунда киселә. Мрамор нык каты таш, шуңа күрә аны кисәләр алмаз пышкылар белән. Ул су ник кирәк? Су ул суыта. Монда бик нык температурасы күтәрелә аның. Шуңа күрә суыткыч ролендә су була. Менә Илсия, бу станокта синең өстәлеңнең читен ясыйлар. Төрле кискечләр белән төрле бизәкләр ясарга мөмкин. Раковина урыны сызылган. Монда менә мондый диск белән аны кисеп алалар да, аннары раковинаны кертеп кенә утырталар. Менә безнең өстәл чите шушындый. Хәзер төрле размердагы дисклар белән без аны шомартып куябыз. Ахыр чиктә синең өстәлең менә шундый ук булачак. Минеке шикелле. Бу табигый таш ярылмый, кабармый, төсен үзгәртсә, аны полировать итеп ялтыратырга була. Миңа мондый ташлар бик ошый. Замана кешесе мрамор сайлый хәзер. Һәм ул мәңгелек.